Bu elde bir ciddi yıl tamamladı. Şimdi bunların da aldık. Ульяновск өлкәсенең атказанган авыл хуҗалык хезмәткәре Юнус Бирюков район картасында үз хуҗалыгына кергән басу кырларны барлый. Бүген инде райондагы басу кырларының яртысыннан артыгы аның карамагында. Берилген җирләрне алдык. Башта 400 гектар иде, аннан 2000 гектар иде, аннан 5000 гектар иде. Әле хәзер инде агроинвестны алдык 7-нче елда. Анда 6000 гектар иде. Аннан совхоз степной алдык, анда 5000 гектар. Моннан 3 ел элек Бирюковлар тагын бер зур эшкә алынганнар. Алар узган гасырның 90-нчы елларыннан бирле сөрелмәгән, сука кермәгән басуларны тегәләргә инде хәзер урманга әйләнгән кырларын эшкәртә башлаганнар. 20 еллык агачларның тамырларын казып алу өчен үзләре үк техникасын да ясаганнар. Килешегез, әйтеп бетергесез авыр хезмәт. Мондый авыр топраклы җирләрне урманга әйләндерү зур гынах булыр иде ди тәҗрибәле белгеч. Бер 30 ел тому назад забросили шул кырларны. 30 ел тому назад. Вот шуларны начали это обрабатывать уже. Специальное спецоборудование ясадык. Әле яңагына 70 яшьлеген билгеләп узган Юнус абый бүген хезмәт делбегәсен улы Камил белән тарта. Ну эш мактаулы эш, ул кызыклы да эш. Кызыгы нәрсә, үзең чәчәсен, күз каршыңда үсә, Аллаһ Тәгалә яңгырын яудыра, күз каршыңда будайлар үсә, аннан җыясың, саныйсың урожайности күпме. Ул интересный эш, миңа ул эшне мин яратам, мин балаларымны да шунда өйрәтәм. Белеме буенча юрист булган 5 бала атасы Камил балачактан ук авыл хуҗалыгы белән таныш булганлыктан бу тармакка кирип китү бик ансат булды ди. 2010 елдан соң мин күчтем инде полностью сельский хозяйство гати янында. Бергә эшләп, опыт инде ул приходит на практике, да, на практике. Шунда өйрәнеп калдым, семинарларга йөреп, агрономлар белән обща ителеп. Үзебез фермерлар безнеке чат бар общаемся, без обмениваемся интересными мнениялар белән, достижениями, семенами. Шуннан инде без как бы прогресс идем много со временем. И техниканы да яңартабыз, семенаны да яңартабыз. Кайчандыр 30 ел буе агачлар үскән басуда бүген инде иген шаулап үсә. Ял иткән җирләрдә уңыш та әйбәт чыга ди Камил. Агрофирма карамагындагы кырлар быел 55-60 центнер уңыш бирә. Камил сыман хуҗалыкта эшләүчеләр дә яшьләр. Шуларның берсе Рамил Бирюков. Быел ул улы Ильяс белән комбайнда 3-нче сезон. Яң комбайнлар очень комфортабельный, кондиционерлар, тузан içinde юк, бик яхшы йөри. Эшен эшли, зарплатыбыз Аллага шөкер яхшы. Сезонда 100 чыга, в зависимости от урожайности. Көчле техника уңышны тиз арада җыеп алырга мөмкинлек бирә. Техниканы хуҗалык ел саен яңартып тора. Уйлап кына карагыз, бер комбайн 17 миллион сум тора. Бүгенге көнгә бер 8 единицаның техника һәр ел яңартабыз. Техниканы да, агрегатларны да, аларны яңартмасаң эштә бармый. Biz вакыты бар, чәчүнеке дә, сөрүнеке дә, баранование, культивация кирәк, biz вакытында эшләргә. Яхшы урожай алган киләсә, синеке должен все операции вакытында эшләнергә. Агрофирма башлыча кырларны пайчылардан арендага алып эшли. Байтагын сатып алганнар, пайчыларны да өлешсез калдырмыйлар. Бирәбез үзләренә 5 килограмм май, 1 тюк печен, 300 килограмм будай и салам. Салом сколько берут? Сколько берут? Налог үзебез түлибез. Бөтен җиргә үзебез түлибез. Район көньякта урнашканлыктан агрофирма 5500 гектарда көнбагыш, аларча әйтсәк айбагыр үстерә. Аны терлеккә ашатыр өчен түгел, май сыгып чыгарыр өчен игәләр. Салкын ысул белән май чыгару цехын ачканнар. Раньше без подсон сата идек, әле үзебез решили перерабатывать. Добавочная стоимость безгә как бы плюсом бар. Ну и спрос населения, спрос большой. И решили инде вот үзебез поставить линию. Линия наша, кстати. Новосибирск, да, Новосибирск производит. Она производительности 10 тонна суткасына, бу инде була 4000 тонна ярым май. И калганы җимек була. Хуҗалык терлек азыгында кышка җитәрлек итеп, август башында ук әзерләп куйган. Безнеке хозяйство 100%. Заготовили корма. Уже. Печень 1000 тонна хәзерләп куйдык. Шул синаж безнеке по плану булган иде 2000 тонн, но шөкер Худайга урожай синажа бик яхшы иде. Шул без заготовили 3950 тонн. Өлкә үзәге Ульяновскидан 250 чакрымда урнашкан бу районда татарлар әләни күп булмаса да, татар тормышы һәрчак кайнап тора. Татар теле һәм сәнгать көннәре, мәчет салдыру, ислам мәдәният фестивале үткәрү, балалар бакчасында төркемнәр ачу, булар барсы да районның татар автономиясе рәисе Юнус Бирюков тырышлыгы белән башкарылган эшләр. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, татарлар.